Башкортостанда комик Руслан Белыйдың Башкортостанга келіп, башкорттардан, башкорттың милли батыры Салават Юлаевтан башкорт теленен күліп кетуе зур гына шау-шу тудырды. Перечисляем 9 букв специфического башкирского языка. У, И, К. Наконец-то, а то я думал, все будет. Д, У, К, Ф. Ф, В. З. Это ты перешел на английский сейчас. Это я когда в говно напиваюсь, я тоже башкир, блин. Башкортостан язучылар берлеге Салават Юлаевтан көлүдә башкорт халкынан көлүгә тиңләне. Башкорт халкы Салават Юлаевты күңеленә һәм аңына гына түгел, рухына һәм канына һеңдергән. Безнең халык үз идеалдарын атай һәм әсәй кимәленә күтәргән. Элементар мәдәнияте булмаган һәм был осракта башы эшләмәгән ниндәйдер кара Руслан сәхнәнән торып, безнең идеалларны мыскылларга тырыша икән, ул үзенең идән кимәлендәге арзан бер ян ияһе булуын гына күрһәтә. Бөтә дөнья башкортлары курылтайы бик кискен белдерү менән сыкты. Башкорт халкы күтәрелеп сыкты дип әйтергә була. Енді ул гафу итәргә тиеш. Башкорт халкы исеменнән, чөнки аларның бұл юнәлеше беренчегә генә түгел, иң күп халкы алдындалар гафу итәләр, шул сарлары андала булган. Һәм дә без эш апарырга янабыз, аларның лицензиясын алу буенча, һәм бұл Русланның булай эш апару буенча инде без закон нигезендә бүген көндә үзебезнең эшебезне судка апарып җиткәргә тырышлыгыбызны белдерәбез бүген көндә. Башкорт җәмәгатьчелеге Руслан Белыйга каты җавап кайтарырга кирәк дип белдерә. Был эшкә иң беренче булып Ерсылар кушылды. Иди ты, шуткуй беспонтовые шутки в своем Москва-Сити. Не знаешь истории, не уважаешь народы. Да вообще не место тебе на нашей родине. Оскорбил национального героя Салавата Юлая. Он республиканский символ на гербе, на флаге нашего края. Башкортостанда ТНТ телеканалы етәкчелегенә махсус мөрәҗәгать әзерләнә. Бүген култамгалар йыелган мөрәҗәгать Мәскәүгә ибәрелергә тиеш иде. Шулай ук Руслан Белыйдың Өфеләге сыгышына карата хукукый баһалар биреләчәк. Был эш менән республика прокуратурасы шөгыльләнә башлаган.